Бүген Рөстәм Миннеханов Казанның тарихи үзәгендә булды. Бирдәге кумлыкны карады. Һәҗим мәчетенә һәм яшь тамашачы театрына барды. Аны сәүдә үзәгенең яңа проекты белән дә таныштырдылар. Рөстәм Миннеханов бу объектлар белән бәйле нинди максатлар куйганын Илдар Сафиуллин сөйләр. Немножко здесь расширить. Башкаланың Локомотив пляжы ул тимер юл вокзалы янындагы Идел ярында урнашкан. Казанның үзәгендә булганга халык бигрәк тә күп җыела. Президент монда пляжның яңа проекты белән дә танышты. Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов Локомотив пляжында ял итүчеләр өчен уңайлык кына түгел, куркынычсызлык һәм иминлек ягыннан да барлык шартларны җиренә җиткереп үтәргә кушты. Чөнки бүгенге эссе көндә әлеге мәсьәлә бигрәк тә көн үзәгендә. Моннан тыш Татарстан президенты пляжга килә торган юлны да тәртипкә китергә буйырды. Рөстәм Миннеханов Казандагы тарихи объектларның берсе Әҗим мәчетендә дә булды. Гыйбадәтханәдә ремонт ясалган. Президент башкарылган эшләрне уңай бәяләде. Бу мәчеткә нигез салынуга быел 130 ел. Мәчеттән тыш монда мәдрәсә һәм мулла йорты да бар. Түбәсе алышынды, тәрәзләр, ишекләр, күп нәрсә эшләнде. Узак бардымы ремонт? 16 елда башланды инде. 4 ел буе барды. Казанның Әҗим мәчете иң борынгы биналарның берсе, ул менә шундый үзенчәлекле итеп төзелгән. Аның бизәкләре әллә каян игътибарны җәлеп итеп тора. Кыскасы, әлеге бина ул гыйбадәт кылу урыны гына түгел, тарихи яктан да кыйммәтле һәм зәвыклы тарихи хәзинәләрнең берсе булып тора. Рөстәм Миннехановның чираттагы тукталышы Казан яшь тамашачы театры. Бу бина 19 гасыр азагына караган мәдәни мирас объекты. Президентка театр комплексын үстерү проектын тәкъдим иттеләр. Биредә җәйге амфитеатр, тамашачылар залы, балалар иҗаты өчен урыннар, театр кафедраларга исәп. Рөстәм Миннеханов сүзләренчә, һәр мәйданчык тамашачы һәм шул исәптән балалар өчен дә кирәкле булырга тиеш. Моннан тыш биналарның тарихи әһәмиятен дә саклап калу мөһим. Мы теплоизоляцию сделали, не капает, но вот немножко подтекает. Куйбышев йортының мәйданы 1412 квадрат метр булган. Бу бина 2015 елда КФУ карамагына тапшырылды. Монда президентка башкарылган ремонт эшләрен күрсәттеләр. Хәзерге вакытта бинада КФУның чит ил укучылары өчен әзерлек факультеты урнашкан. Рөстәм Миннехановка Кольцо сәүдә күңел ачу комплексының яңа вариантын тәкъдим иттеләр. Бу корылма 2006 елда шәһәр үзәгендә музей номерларының тарихи бинасы урынында төзелгән. Президент бинаның тышын бизәү проекты белән танышканнан соң концепцияны хуплады. Халык та бинаны яңарту яклы. Минемчә, үзгәртергә кирәк, чөнки бик иске бит инде. Ничектер миңа калса яңа заманчара кайе. Старое здание, ремонт бы, я думаю, не помешал. Вывески, и немножко обновить, может, фасады. Бутлеров һәм мөштәри урамнары киселешендәге тарихи бинада тулы куәтенә төзекләндерү эшләре бара. Корылма 1914 елда хәрби инженер Голышевның проекты буенча Дворян җир банкының Казан бүлеге өчен төзелгән. Рөстәм Миннеханов ремонт барышын, төзелеш һәм бизәү материалларын күрде. Ул башкарылган эшләрнең сыйфатын алга таба да контрольдә тотарга кушты. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.